Николай Николаевич Носов. Белмәмешнең кояшлыга сәяхәте. Русчадан Кыям Миңнебаев тәрҗемәсе. Китап Татарстан китап нәшриятендә Казанда 1967 елда чыккан. Беренче бүлек. Белмәмешнең хыялы. Кайберәүләр белмәмеш маҗараларын укыганнардыр инде. Ул китапта әкият иле, бармак буйлы бәләкәч малайлар, кызлар иле сурәтләнгән иде. Белмәмештә шундый бәләкәч, шундый нәнүс. Ул үзенең дуслары Беләмән, Тартай, Таркаш, механиклар Һөнәрмән, Көйләрмән, музыкант Гөслә, художник рәссам, доктор Ачыташ һәм тагын башка дуслары белән Чәчкәле шәһәрендәге Кыңгырау чәчәк урамында яши. Ул китапта белмәмешләрнең һава шарына утырып сәяхәт итүләре, Яшел шәһәрдә, Очыргычлар каласында булулары сөйләнде. Алар анда төрле нәрсәләр күреп, яңа һөнәрләргә өйрәнеп кайттылар. Сәяхәттән кайткач та Беләмәннәр эшкә тотындылар. Кыярлы инеш аркылы күпер салырга керештеләр. Камыштан водопровод үткәрә һәм фонтаннар ясый башладылар. Буларны төгәлләгәч, нәнүсләр шәһәр урамнарына электр чыбыклары суздылар. Өйдән чыкмый гына сөйләшергә җайлы булсын өчен телефон керттеләр. Ә инде Һөнәрмән белән Көйләрмән дуслары Беләмәннең киңәшләрен тотып, телевизор ясадылар. Хәзер инде киносын да, театрын да өйдә генә карап утырып була. Сәяхәткә барып кайтканнан соң Белмәмеш тә акылга утырды. Укырга, язарга өйрәнде, грамматиканы тоташтан укып чыкты, арифметиканы караштыргалады, мәсьәләләр дә шишкәләде, физиканы да өйрәнә башламакчы иде, тик нигәдер физика-мизикадан күңеле тиз сүрелде. Гомумән, укудан һәвәсе кайтты аның. Нәнүсләр илендә булгалы инде ул андый хәлләр. Кайбер нәнүс әллә ниләр эшлим дип вәгъдә итә дә, тауны ташка актарам дип сөйләнә дә, эшкә килеп терәлгәч, 1-2 көн тырышкан була, аннары ялкаулыкка бирелә. Белмәмешне берәү дә эштән чыккан ялкау димәс. Юлдан язган дисәң, дөресрәк булыр. Әдәм рәтле укырга өйрәнгәч тә, көннәр буе китап белән мәш килер. Әмма үзе кирәген читкә куеп, кызыклырагын укыр иде. Бигрәк тә әкият укырга ярата иде Белмәмеш. Укый да, хыял диңгезенә чумып, бөтен дөньясын оныта. Белмәмеш үзе шикелле үк әкият сөюче Төймәкәй дигән бер кызчык белән дуслашып китте. Аулаграк урынга кереп утыралар да, җыен тузга язмаган нәрсәләр турында хыялланырга тотыналар. Күздән гаип итә торган бүрек тә, тылсымлы таяк та, сихерчеләр дә калмый. Аларның бар белгәннәре бер-берсенә әкият сөйләү инде. Сөйли үк бәхәсләшеп киткәннәрен сизми дә калалар. Берсе әйтә, оча торган палас яхшы ди, икенчесе әйтә, юк, тылсымлы таякка җитми инде ди. Бер кызып китсәләр, сугышмыйча туктый алмыйлар. Ничектер шулай бер мәлне алар 2 көн рәттән бәхәсләштеләр. Шунда Белмәмеш үзенең дустын иң шәбе тылсымлы таяк икәненә ышандыра алды. Тылсымлы таягың гына булсын, ул булса бар да була. Таягыңны селтәп торып җиппәрәсең дә, күздән гаип итә торган бүрегем булсын дисең, җә башка нәрсә сорыйсың. Һәммәсе була. Андый таягың булсамы? Андый таягың булса, укымый, нитми генә, көч түкми генә җаның теләгән нәрсәне беләсең. Французча сөйләшәсең килә икән, тотасың да таягыңны селтәп торып җиппәрәсең дип аңлатты малай. Шул сөйләшүдән соң Белмәмеш сихерләнгәндәй җөрде.
Көндүз генә түгел, төннәрен дә йокысыннан уянып китә дә, торып утыра, кулларын болгый-болгый, саташып сөйләнергә тотына. Тылсымлы таякны селтим дип уйлыйдыр инде. Доктор Ачыташ моны күреп белмәмешкә, төнге кылануларыңны ташла, югыйсә караватыңа бәйләп куярга, касторка эчәргә туры килмәгәй ди. Белмәмешнең бу сүзләрдән коты алына. Шуннан соң тыныч йоклый башлый. Көннәрдән бер көнне белмәмеш Төймәкәйне җар буенда очратты. Җар буенда бик күп кыяр үсә иде. Ике дус шуларның берсенә менеп утырдылар. Кояш инде шактый югары күтәрелгән, һәм җир өстен ярыйсы нык кыздыра, әмма дусларга эссе түгел, чөнки утырган кыярлары сап-салкын. Өстән исә олы-олы яшел зонтлардай кыяр яфраклары кояшны каплап торалар иде. Җил әкрен генә үлән яфракларын кыштырдата, кояшта җимелдәп торган инешнең өстенә җилбәзәк дулкыннар чыгара. Меңләгән кояш нурлары суда чагылып, кыяр яфраклары астында йөгерешәләр һәм ниндидер серле яктылык сирпиләр. Шуңа күрә белмәмешләр кереп яшеренгән яфрак асларында да һава күп сондагы канатларын җилпегәндәй һаман айкала, һаман чайкала. Ул гүзәллек ниндидер серле, тылсымлы бер дөнья булып тоела. Белмәмешләр генә бу матурлыкка соклана алмадылар. Көндә була торган хәлләргә аларның исләре китми. Өстәвенә әле тагын икесенең дә уйга чумган чаклары. Төймәкәйнең әкият турында бик сөйләшәсе килә. Тик менә белмәмеш кенә авызына су капкандай тора. Чырайларын сыткан, һич сүз кушармын димә үзенә. Төймәкәйнең моңа түзеп торыр хәле калмады. Белмәмеш, сине нинди чебен тешләде? Нигә син шул чаклы күңелсез дип сорап куйды. Бүген әле мине чебен тешләмәде дип җавап кайтарды малай. Күңелсез булганга күңелсез. Әйттең сүз дип көлеп җибәрде Төймәкәй. Күңелсез булганга күңелсез имеш. Җүнрәк итеп аңлатырга тырышып кара син. Күр инде безнең шәһәрне, диде белмәмеш. Бер нинди сихер юк, бер нинди мөгъҗиза юк. Борын заманнарда ичмасам кызык булган, сихерчеләр, тылсымчылар адым сайын очрап торган. Әкиятләрдә беләсеңме ниләр сөйлиләр? Сөйлиләр шул, диде Төймәкәй. Әллә син тылсымчылар борынгыда гына булган дип торасыңмы? Алар бүген дә тулып ята. Теләсә кемгә очрамыйлар гына. Сиңа очрамаслармы тагын, дип куйды белмәмеш аңардан көлеп. Авызыңнан җил алсын, диде кыз кулларын селтәп. Куркак ич мин. Очраса да әле котым алынып, телсез калырмын. Әмма син тылсымчы белән дә әйбәтләп сөйләшә алыр идең. Син бик кыю малай. Белмәмеш бер дә каршы әйтеп маташмады. Кыю шул мин дигән булды. Тик менә әлегә кадәр никтер бер генә тылсымчыны да очрата алганым юк. Бер кыюлык кына җитми шул. Минем ниндидер әкияттә укыганым бар. 3 төрле игелек эшләргә кирәк икән. Шуннан тылсымчы очрый икән дә, ни теләсәң, шуны бирә икән. Тылсымны таяк та бирә димә. Тылсымны таяк та бирә ди. Кара син аны, диде белмәмеш исе китеп. Синеңчә нинди эшләр игелек санала соң? Иртән торып битемне салкын су белән сабынлап юсам, шул игелек эшләү булыр микән? Булмый ни, була, бик була, дип җалгап алып китте кыз. Берәү авыр хәлгә калып, син аңа ярдәм итсәң, берәрсен рәнҗеткәнне күреп аны җакласаң, шулай ук игелек эшләү була. Үзеңә булышкан өчен рәхмәт әйтсәң дә, игелеккә санала. Ник дисәң, рәхмәтне аны адым сайын әйтә торырга, әдәпле булырга кирәк. Алай әллә ни авыр түгел икәнлә, дигән булды белмәмеш. Авыр булмаган кая, дип каршы төште кыз. 3 төрле игелекне бит аны рәттән эшләргә кирәк. Әгәр дә мәгәр шулар арасына бер генә начар эш килеп керә икән, берни чыкмый, гел өр-яңадан башлыйсы була. Җитмәсә тагын ул эшләрне үзеңә файда килсен димичә, ихлас күңелдән эшләргә кирәк бит әле. Шул чагында гына игелеккә санала. Шулай булмый ни, диде белмәмеш.
Үз файдаңны күздә тотып эшләгән эштән нинди игелек чыксын ди инде? Ярый алайса. Бүгенгә ял итим дә, иртәгә игелек эшли башлыйм. Син сөйләгәннәр дөрес булса, тылсымны таякны кулга төшерәбез аны.